Исәнмесез, хәерле көн. Татар теле ул бик бай тел. Сөйләм теленең үзенчәлекләре дә бик күп. Төрле җирдә төрлечә сөйлиләр. Берүк сезне, мәсәлән, песи дигән сүзне матсыда диләр, мощыда диләр. Кыстыбый диләр, күзикмәк диләр. Безнең тел бик бай тел. Без сезгә бүген телнең байлыгын, үзенчәлекләрен күрсәтергә телибез. Ола кем инде звонит итә? Алина звонит итә инде, Алина. Сәлам, Алина. Сәлам, Алина. Әйе. Нихал, эшләрең ничек? Инде мачы инде тагы. Әйттем инде ул мачыларыңнан инде кытылырга кирәк дип инде. Приютка бирдеңме? Ярый, приютка бирдеңме? Ярар, Алина. Әйбәт булган аларны анда бит инде багалар ашаталар. Әйе, мин дә шулай дип уйлыйм, әйе. Багырлар ашатырлар. Әйе. Хәзер инде кешеләргә үләшәләрме шуларны? Әйе. Сын кемне булсын инде мачыларыңны үләшәләрме дим? Ярый инде исән сау булсыннар. Мин нәрсә эшлим инде? Әйе. Ашарга пешерәм. Әйе. Эшти куйдым. Әйе, җума көн чумар куйган идем, хәзер эшти куйдым. Капустам да бар, әйе. Кыймак та куйган идем. Алина, ярый инде булды, вакытым да юк. Әйе. Хош. Та кем шалтырата инде? Тукта. Ой, Алла. Кем инде бу тагы? Алла, ерактан икән. Салам, Али, нихал? Әйе. Саң инде килеп җиттегез инде Казанга дим, әйе. Юкмы әле? Әйе, шул, әйе. Казан бит инде ул ерак, әйе. Бисәкләт белән генә барып булмый, мин дә шулай дип уйлыйм, әйе. Мин әле син әйткән конференциягә бара алмадым. Валлах бара алмадым, әйе. Вакытым да булмады инде минем, әйе. Анда күп кеше булды. Әйе. Анда инде, әйе. Финляндиядән да татарлар булды инде, әйе. Америка татарлары да булдылар, әйе. Мин дә шулай дип уйлыйм, ямлы булгандыр дип уйлыйм инде, әйе. Бездә дә бит инде ямлы уза. Чәй кичләре дә шулай ямлы уза. Әйе, сездәге шикелле инде. Бездә сезнең шикелле, әйе. Дениз Бадретдинне тыңлыйбыз инде, әйе. Чәчәк арсада һаман тыңлыйбыз инде, әйе. Ямлы җырлы, ямлы, хош. Әйе. Мин дә уйлыйм инде, әйе. Бездә инде консый гайган инде, амма сезнең шикелле инде бездә сакларга тырышабыз инде, үз милләтебезне бирәбез инде, әйе, сакларга тырышабыз. Мин шулай дип уйлыйм инде, әйе. Син дә салам әйт, ярый, салам әйт, әйе. Ярвинпага да салам әйт, әйе. Тампарага да салам әйт инде син, яма. Әйе. Низаметдиннарга инде салам әйт, әйе. Күрешербез, әйе. Мин дә шулай дип уйлыйм, я, килгәч күрешербез, ярар. Хуш, ярый, хуш. Тәмле булган инде бу чәй, Алла. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Шалтыратыйм әле. Әннекәйем Фәридә. Мин сине маталамыйммы? Юк. Син мине маталамыйсың, әйе. Ни эш майтарасың? Мин гүбәдия пешерермен дип уйлаган идем дә, җумыркам юк икән. Кияү балакайга җигет булсаң җигет бул, бер дистә җумырка алып кайт дип әйткән идем. Машина эшкичләрен югалткан. Җүләр инде, җүләр. Минем кызыма гына шундый җүләрләр очрый инде. Әйе. Фәридә. Сиңа сөйләми кемгә сөйлим инде? Жүрәгәрне иштим. Бәхете дә булмады инде. Кияүбезнең бит бити генә машинасы бар. Ни акчасы юк, ни эше юк. Баламның бәхете булмаса да булмый инде. Нәрсә булган минем кызыма? Укыды. Училище булса да, Казанда укыды иш. Әйе, үзеңнең кызыңны бел. Әршәгә китсә, 3 көнне югала. Әйе, мунча да жага белми. Ашта пешерә белми. Төшкә кадәр йоклый синең кызың. Ярар. Хуш. Ой, Алла. Халимәгә шалтыратыйм әле, әйе. Халимәгә йөрәк берем. Халимә.
Oh, Halime, Nihal. Ey, moyum. Ey, moyum, Nihalsın sen. İşittin mi sen Ali hallerini? Halime, ey, biz bit Moskvaga mingen idik. Ey, tohirlerde kunduk, işittin mi? Onun bitilanların kıynaganlar deyir, kota kıynaganlar deyir. Bir banditlar, bir banditı kıynagan deyir. Hazır bizden alanlar alarını kıynarga baralar deyir. Angramayım. Sinsin, min näste eşlimi? Min çeçekli çeynikten çeyiçip oturam, Sin birgen, sin büle gitken çeçekli çeynikten, Enkey pışni peremetçiler pişirgen idi, Sinin sыңılanların Nihal. Angradım, indi. iPhone bagalar indi, biznikilerde şol. iPhone bagalar indi. Üzümde ele iPhone'u bik süvem, Instagram'da account açkan idim, pışni peremetçilerini şunda fotoga sugamda çıgaram, Da. Sin bagıp kına kalma. Like koy, malay, like koy. Da. Like koy. Kütüm. Sinden like var. Yarı moyum. Yarı moyum. Görüşür biz moyum. Like'larını kütüm. Hoş. Yarı moyum. Oğlum kınafel Nihal. Koytasın mıydı, koşan koytasın? Sen davay mamını rasтрайвай, koytmayım barmayım deme. Min sen koytasın deyip munşalar yaktım. Kıdıl bidireler bilen sular taşıdım. Sen koytmayım deysin. Oğlum nöfer. Davay mamını rasтрайвай indi oğlum. Oğlum sen tege kızıl tırnaklı Karina'nı taşladın mı indi? Nemege kirek indi bizge kızıl tırnaklı murjalar, Oğlum, koyt indi, koytmayım deme indi. Көрші біздегіне қыдыл алма gibi kız var. Өзі akıllı, оңған. Күні түні бақшауды. Бармайым deme, koytmayım deme. Oğlum, ol kıddını almasan, divana bulasın. Oğlum, ana bit көршілер. Şunday kelin aldılar. Kızıl bızallar urşetip yatalar. Koytmayım deme indi oğlum. Nöfel. Bey, neginde koytmayım barmayım deyip oturma. Koyt eyde, koyt. Pipitsam almamav. Niçik hallerin? Yakşı mı? Şantay sağındım. Indi min sine pipitsam almamav. Özü bizce. Tuğan tilde kepleşeyik diyeyim pipitsam almamav. Üstülü şantay yakşı pipitsam almamav. Senin palaların da bit senin kibik yakşı. Agatına göre alması, anasına göre palası diler. Senin turuda pipitsam almamav. Min nime kılanma. Sen ayak yuvam, sen ayak yuvam. Ulmez bay niçikte. Ağılı. Ağılı ir özünün pisesin yamanlamaz. Minim irimde ağılı, minim irimde ağılı. Mini gül maktı, pisesin maktı, Anası gına mini maktamı, Tiyede tiyabilmişsin di. Peremetste pitirebilmişsin dir. Yarı pipitsam almamav. İrim koytur. 2 sene yok yuup günün öttümü dip atsulanır. Yarı. Yalutarga barsan, pisnekilerge selemeyt. Yarı.